Осиново авылындагы Тотар гимназиясендә әлеге белем йорты Россиянең от казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Сәяз Кыямулы Гыймаддинов исемен йөртә. Бинага 1976 елда нигез салынган. Башта ул рус телендә белем бирүче мәктәп буларак эшли. 1994 елдан безнең гимназиябыз Тотар гимназиясе булып исәпләнә. Һәм барлык фәннәр дә 1нче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр татарча укытыла. Һәм дәресләр дә татарча тәэмин ителә. Бүгенге көндә менә безнең гимназиядә 462 бала белем ала. Укытучыларыбыз ике телдә дә иркен аралашалар, барысы да татарлар, һәм килгән укучыларыбыз да барысы да татарлар. Бит моннан 30 ел элек әлеге мәктәп татар телендә белем бирүче уку йорты булып аерылып чыккач, балаларны бөртүкләп җыярга туры килде ди 51 ел татар теле һәм әдәбияты укыткан Рәмзия Муллахмәтова. Иләргә йөрдек, балалар җыярга дип, әтиәниләр белән әңгәмәләр үткәрдек. Шуннан соң яңадан хәтта укытучылар җыйналып, клубта укытучылар үзебез концертлар куйдык. Балаларны җыяр өчен. Бүген биредә укучылар Яшелүзән районы һәм хәтта Казаннан да килеп укыйлар. Аларга беренче һәм югары категорияле 43 укытучы белем бирә. Бөтен фәннәр татарча укытыла. Шул ук вакытта атнага 5-6 сәгать татар теле һәм әдәбияты керә. Туган телебезне иркенләп өйрәнәләр биредә. Безнең Яшелүзән районында барысы 40% татар халкы яши. Инде безнең 42 мәктәптә татар гаиләләреннән балалар саны 32% тәшкил итә. Районыбызда 16 татар мәктәбе эшләп килә. Рус мәктәпләрендә безнең татар тәрбия сыйныфлары ачылган. Гомумән районыбызда татар чаралары күп оештырыла ди Роза Сәләхова. Яшелүзән бөек татар шәхесләре биргән төбәк. Каюм Насыйри исемен атау гына да ни тора. Менә бу сюжетыбызда Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары оешмасының күчмә утырыш форумы барышында төшерелгән иде. Кунакларга да үзләренең уңышлары турында сөйләделәр. Биредә балаларны һәр яктан камил итеп тәрбияләү өчен барлык шартлар тудырылган. Сәләт Осиново клубы үз эшчәнлеген безнең гимназиябызда инде 2018 елдан бирле алып бара. Бүгенгесе көндә безнең 30дан артык активистларыбыз, әгъзаларыбыз бар. 2021 елда лауреат исеменә лаек булдык Сәмрух конкурсында һәм дә инде 2022 елда без инде ел клубы исемен алдык. Сәләт Осиново клубы. Сәләт клубларында җәйге ял аланнарында гимназиядән ел сайын 30-га якын бала шөгыльләнә. Балалар спортта да алдынгы татарча көрәшне яраталар икән. Үземә 14 яшь, 12 яшьтән көрәшә башладым. Күп бүләкләр, акча, статус. Безнең мәктәптә агро класс эшли. Менә без 5нче класстан алып киткән идек, һәм 6га күчтеләр. Кичкенәдән үстерәбез инде. Быел мәктәптә капиталь төзекләндерү эшләре узган. Бу әлбәттә үзе белән тагын да зур мөмкинлекләр алып килде ди. Шушы гимназия мөгаллиме районда шактый танылган оста шахматчы Илнур Вафин. Биредә хәзер яшь шахматчылар тәрбиялиләр. Аның өчен яңа җиһазлар алынган, түгәрәк оештырылган. Шахмат ул математик мышление дип атыйбыз инде. Ул барыбер баланы фикергә өйрәтә. 5-16 бала безнең шахматка шашка килә. Атнага 2 тапкыр без шу шахматны шашка белән шөгыльләнәбез инде. Менә бу укучылар квадрокоптерларның барлык нечкәлекләрен белә. Укучылар өчен эшләнгән, өйрәнергә камералары бар. Бүтән шуны без инде без 5нче класслардан булган вакыттан килгән шул өйрәнәбез җөрергә. Программист. Менә укытучыларыбыз динисезнең татар телендә белем алу авыр түгелме? Юк, үзебезнең телебез бит, ничек авыр була ала? Бик ошый, укучылар да безне яраталар да, без дә укучыларыбызны яратабыз. Киләчәктә нинди һөнәр кешесе булырга исәп? Беренче экономика белән яшәй, роботларны эшләп беренче экономика барысын килә. Балага телгә, мәдәнияткә һәм гомумән туган халкына мәхәббәт кече яшьтән үк тәрбияләнергә тиеш. Бүген Яшелүзән районында 12 милли татар балалар бакчасы эшли. Калганнарында татарча тәрбия төркемнәре бар. Без хәзер Яшелүзән шәһәрендә урнашкан 31 санлы балалар бакчасында. Ул 1994 елда ачылган. Балалар татар, рус төркемнәренә бүленгән. Быел безнең 5 татар төркеме һәм 8 рус төркеме эшли, барлыгы 13 төркем. Әлбәттә, әтигәниләргә ошый, татар гаиләләре бик теләп йөртәләр балаларын
Әлеге безнең бакчага инде бәйрәмнәрдә татарча үткәч, алар бик сокланып, балаларның өйдә дә татарча сөйләшергә өндиләр, сөйләшеп дәвам итәләр инде, ныгыталар. Татар халкының милли бәйрәмнәрен, гореф-гадәт, йолаларын үткәрәләр, музейлары бар. Анда балалар татар телендә экскурсияләр оештыра. Мир башу. У идеге инҗе урын булып саналган. Соклангыч бит, әхлаклы, әдәпле балалар киләчәк өчен ныклы нигез. Яшел Үзән шәһәрендәге мәдрәсә каршында эшләүче мөселман балалар бакчасы эшчәнлеге белән дә таныштык. 48 бала тәрбияләнә анда. Телебезне, мәдәниятебезне саклап калу. Икенчедән ахлак тәрбиясен инде балаларга әдәп, ахлак, дини йолаларда нинди безнең бәйрәмнәр бар, шуларны бер әзгә таныштыру да, һәм инде матур дугалар өйрәтүдә. Гомуми, әлбәттә, бу балалар бакчасы оештыру инде безнең генә максат түгел, ата-аналарның да сорауларына карата нигезләнәбез. Бала чакта алган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дигән гыйлем иясе Ризаетдин Фәхретдин. Тәрбияле, милли, үзаңлы буын үстерик. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Яшел Үзән районы.